Яшырынма һин яшендән, давылдан касма. Йәйдең хәтәр төндәрендә тәрәзәңне ас та күкте күзәт. Тибрәндермәй керпек осаңды, бик якын итеп хәтерлә ерак дусаңды. Яшен юйһын бүлмәңдәге төндең караһын, һибелдереп сәсләреңдә давыл тараһын. Давыл, давыл, ул бит минең тере хәбәрем, якын яшен, якты яшен, минең сәламем. Җирдә давыл тынмаһа әгәр, мин янармын һуңгы яшен һүнгәнгә кадәр.